Гөлсинә Галимуллина. Кояшлы дала кызы. Бишенче бүлек. Сониянең район үзәгеннән кайтуын Сара белән балалары тулай торак каршындагы эскәмиягә чыгып каршы алды. Кайнанасының килене өчен көне буе борчылып торганы йөзенә чыккан. Янына утырды да кулын учына алды. Үзен ни өчен чакырганнарын аңлатып күрсәткәч, Сара җиңел сулап куйды, йөзе яктырды. Начар хәбәр алып кайтырсың дип көне буе җаныма урын тапмадым. Аллага шөкер, алайса Баулыда төпләнәсең инде кызым. Әти-әниең янында яшәгәч миңа да тыныч. Сезне урнаштыргач китәрмен. Мидхәтнең дә командировкадан кайтыр вакыты җитә. Ничә еллар буе бер йортта яшәп, авырлыкларны бергә кичереп, үз әнисенә әйләнгән кайнанасыннан аерылуның авыр буласын аңласа да, башкача була алмаячагын уйлап, сүзне балаларга күчерде. Венера белән Асхатны салкын тимәслек җылы итеп киендергәнсең әнкәй. Син киң күңелле, бик әйбәт кеше. Безнең саклаучы фәрештәбез булдың дигәч, ананың күңеле йомшарды, бите буйлап эре яшь бөртекләре тәгәрәште. Кул аркасы белән яшен сөртеп алгач, кайчан Баулыга күченергә икәнлеген сорады. Көзге каникулга кадәр тагын бер атна эшлим әле. Үзем укыткан классларда ширек билгеләрен чыгарып китәм. Һич тә авыл мәктәбе дип карарга ярамый. Белемне йотып ала торган укучылар бик күп. 2 ай эчендә алар мине, мин аларны яраттым. Баулыда ничек булыр? Монда тиз ияләшкән идек. Киленен игътибар белән тыңлап утырган кайнанасы әйтер сүзен башта тел ичендә тотып торды, аннары җайлап кына сүзен башлады. Авыл җирендә яшәр өчен яшьтән күнегергә кирәктер кызым. Игътибар иттеңме? Авыл иртә уяна, җәй буе урманнан утын ташый, терлек өчен пешән җыя, кышка әзерләнә. Иртүк торып сыерын сава, көтүгә чыгара. Булары күзгә күренә торганнары, ә без күрми торганнары күпме? Әйтик, сыерның сөтен айыртып май ясау, колхоздан бүлеп бирелгән участогында бәрәңге, чигендер, кукуруз арасын эшкәртүләр. Син кызым башка мөхиттә үстең, башка төрле эшләр башкардың. Бездәге тормыш белән мондагы яшәеш күпкә аерыла. Бездә салкын кышлар да, кар көртләре дә юк. Синең әле кышкы бураннарны күргәнең юк. Салкыннар башланганчы, ишегезгә дә җылы бишмәтләр, киез итекләр сатып аласың була. Баулы ни дисәң дә район үзәге. Сания кайнанасы әйткән һәр сүзне йөрәге аша үткәрде. Әнкәй дөрес сөйли. Баулыда аны бөтенләй башка тормыш көтә. Баулы урта мәктәбендә яңа билгеләнгән директор Әүхәди Дияров Санияны җылы каршы алды. Юлламаны кулына алуга кабинетына заучны чакырды. Аларны таныштыргач, Сания Халимовнаны Исергәп мәктәбеннән бер дә җибәрәсләре килмәгән. Укытучылары да бик яратканнар. Безгә дә югары белемле педагоглар кирәк дигән сүзе Санияның күңеленә гөлләр чәчкәндәй тәэсир итте. Ул өйләренә куанып кайтып кергәндә, кайнанасы китәргә әзерләнеп, тиенчекләрен тинәп куйган иде. Әнкәй, алтыным минем, китәргә дип җыенып та куйдыңмы диде. Тыныч күңел белән китәм кызым. Мәктәптә эшең бар, акчагыз булгач, тамагыгыз тук, оныкларым әби бабайсы тәрбиясендә. Рәхимә белән Хәлим аның сүзен хуплады. Өстәл янына утыргач, Сара кодагыйларына рәхмәтләрен кат-кат җиткерделәр. Юлга дип азык-төлек тутырдылар, күчтәнәчләр бирделәр. Бөгелмәгә кадәр поезга автобус белән озата бардылар. Бер-берсенә нык ияләшкән килен белән кайнанага аерылу авыр булды. Син укыган, белемле, дипломлы укытучы, эшеңнең игелеген күр кызым. Оныкларымны да үзең үрнәгендә әдәпле итеп тәрбияләрсең дип ышанам. Бик яраттым сине кызым, үз баламдай якын иттем дип кычагына каты итеп кысып торды. Бу мизгелдә икесе дә күз яшьләрен тыеп кала алмады. Сара ике оныгын да кат-кат сөйде. Әбиләре утырган поезд кузгалып китә башлагач, Венера белән Асхат икәүләшеп, «Әби, китмә, китмә, китмә!» дип кычкырып еларга керештеләр. Сара поезд тамбурыннан «Тагын кайтам балаларым» дип кулын булгады. Кайту юлында барысының да күзләре дымланды. Кайнана дип тә әйтмәссең, якын туганың кебек. Бу сүзне әнисе әйтте, әтисе аның сүзен хуплап куйды.
Сания кызы белән улын иңнәреннән кочып утырды. Тормышының беренче өлеше төгәлләнеп, икенче өлеше башланды дип үзенә нәтиҗә ясады. Көзге каникулдан соң Баулының беренче номерлы мәктәбендә математика, физика фәннәреннән русча укыта башлады. Татарча сөйләшергә теле һаман күнегеп бетә алмавын укытучыларга әйткәч, укучылар өчен тагын да яхшырак, русчаны тизрәк өйрәнерләр диделәр. Һич көтмәгәндә мәктәп директоры Әүхәди Дияров читтән күченеп кайткан балалы кешеләр өчен дип колхоздан айга бер тапкыр бушлай ит, сөт алырга рөхсәт кәгазе бирде. Үзенә күрсәтелгән мондый игътибардан Саниянең җаны иреде. Ул тагын да тырышыбрак эшли башлады. Математикадан белемне тирәнтен үзләштерергә теләүче максатчан укучылар белән аерым шөгыльләнә башлады. Араларында бик тере укучылар да бар. 6нчы сыйныфлар белән дәрес үткәргәндә Камил исемле малай: "Сез русча әйбәт укытырга кайда өйрәндегез? Нишләп татарча начар сөйләшәсез?" дип сорады. Сания малай янына килеп башыннан сыйпады. Нинди күркәм йөзле яшь үсмер, эчендә бер нинди начар уй юк, чиста күңелдән кызыксына дигән уй йөгерде. "Кайдан кайттың? Нигә кайттың?" диде Камил. "Сөйләгез әле." "Сөйлим, тик бер шартым бар." "Нинди шарт, әйтегез?" "Математика белән физикадан дәресләрегезне әйбәт итеп әзерләп килсәгез генә сөйлим." "Әзерлибез, апа", дип гөнаһсыз балалар барысы да кулларын күтәрде. Сания тәрәзә янына килеп басты. Күз карашы белән ерак офыкларга тоташкан зәңгәр күк йөзен айкап алды. Уйлары белән шул чорга тоташты. Гомер юлының Кыргызстанда мамык җыеп үскән елларын күз алдына китергәч, йөзе кырысланып калды. Кыргызстанда тормыш та, яшәү рәвеше дә бөтенләй башкача дигәч, класста тынлык урнашты. Татарстан басуларында иген икмәк игәләр. Анда диге белән мамык үстерәләр. Барлык чәчү мәйданының 60, бәлки аннан да күбрәген мамык алып тора. Һәр гаиләгә эшкәртеп үстерү өчен җир бүлеп бирелә. Рәт-рәт итеп утыртылган мамык үсентесе тишелеп чыккач, башта туфрагын йомшарттык. Аннары рәт араларында җыйналган суны ачып тордык. Памир тауыннан агып төшкән су арыклар аша шул каналларга тоташтырыла. Сез андагы тормышны һәм мин сөйләгәнне күз алдына да китерә алмыйсыз, балакайлар. Таудан төшкән судан күл ясала. Кызыл балчыклы суны ишек алдындагы зур савытларга ташыйлар. Балчыгы төбенә утыргач, шул суны эчәргә кулланалар. Ул илдә мунча юк, кешеләр күлдә юыналар. Шунлыктан Кыргызстанда йогышлы авыруларның киң таралган булуын, ике энесен, бер сеңлесен чит туфракта җирләп калдыруларын сөйләгәндә, берничә баланың күз яше парта өстенә тамды. Кыргызстан Республикасында һәр бала мәктәптә укырга тиеш дигән закон юклыгын, гомумән белемгә омтылыш булмавын да аңлатып узды. Укырга теләге булганнарының да мәктәпкә киеп барырга өс киемнәре булмавы, хәерчелектә яшәүләрен әйткәндә, класста тынлык урнашты. Шушы дәрестән соң укучылар белән Сания апалары арасында дустана мөнәсәбәт урнашты. Математика дәресендә моңа кадәр 3-дән артык билге алмаган берничә укучының кисәк үзгәрүе шаккаттырды Санияны. Дәрестә йотлыгып тыңлыйлар, сораулар бирәләр, такта янына чыгып сөйли башладылар. Сания өчен мәктәп ярты ел эчендә үз гаиләсенә әйләнде. Өйләрендә аны әти-әнисе җылы ризыкларын әзерләп каршы алды, ә мәктәптә укучылары. Үзенә үзе куанып яши башлады. Күңелендә тел белән әйтеп биреп булмый торган рәхәт тынычлык урнашты. Көннең беренче яртысындагы вакыты мәктәптә узса, төштән соң бар игътибарын кызы белән улына багышлый. Ул туңарбыз, ширләрбез дип кышкы айлардан курыккан иде. Киресенчә булды. Үзенә дә, балаларына да әнисе авыруны җәелдерергә юл куймады. Май айында урманнан 40 төрле шифалы үлән башын җыйнап, тузан керми торган күләгә урында киптергән үләннәрен чүпрәк капчыктан чыгарып кына торды. Көзге салкыннар башлануга, һәр иртәне үләннән ясалган төнәтмә эчүдән башладылар. Әнисе, даруның бер ширеңә файдасы булса да, ашказаныңа зыяны тияргә мөмкин дигән сүзен еш кабатлый. Бу киңәшен кызы өчен әйткәнен Сания бик яхшы аңлый. Кыш айларын барысы да салкын тидереп авырмыйча чыктылар.
Иртәнге шәйгә утыргач, апрель айына кердек. Май айында 40 үлән башын бергә җыйнарбыз әни. Миңа өйрәтерсең яме дигәч, Рәхимә кызына карап көлемсерәп куйды да: Балалар үстерү үзе бер мәктәп ул. Төп җаваплылык ана өстендә. Баланы сүзең белән генә тәрбияләп булмый, гамәлең, яшәешең белән күрсәткән тәрбия төпле нык була. Кешенең кечкенәдән салынган төпле тәрбиясе булса, аны беркем дә бузык юлга этәреп кертә алмый дигәч, Сания әнисенең кулын үз учына алды. Әнием, син соклангыч сүзләр сөйлисең. Бу акыллы фикерләрне безгә университет галимнәре лекцияләр итеп аңлаттылар. Син галимә булыр идең, кызганыч югары белем алу мөмкинлегең булмаган диде. Әтиең белән үзебез ала алмаган югары белемне 3 кызыбыз алды дип куанабыз. Наҗия апаң Ташкент педагогия университетында укыта, Мөхәррәмә апаң Башкортстанда, син Баулыда. Аллага шөкер, балалар күңеленә белем орлыгы чәчәсез. Бу минутта Рәхимәнең күңеле шатлык хисе белән тулышты. Әнисенең күңел халәте Саниягә дә күчте. Шул вакыт әнисе: "Бүген ниндидер куанычлы вакыйга булачак, кызым. Аллаһ Раббымның миңа алдан билге җибәргәнен сизәм. Барыбыз өчен яхшы куаныч булсын. Кыргызстанда яшәгәндә дә синең алдан сиземләү сәләтең бар иде. Әти сугыштан кайтасы кичне миңа күлмәк тектең. Таң сызылганда Казанда аш пешергәнеңне хәтерлисеңме?" Рәхимә көлемсерәп яулык читеннән күренгән чәч бөртеген эшкә тыкты. Сания әнисенең якты күз карашыннан, йөзе балкышыннан ук җавапны укыды. Хатын кыз күңеленнән андый истәлекле көннәр юыла аламысың? Ничек кенә хәтерли әле? Шул чак урамнан Венера керде дә: "Әти кайта!" дип кычкырып җибәрде. Сания кофтасын җилкәсенә генә салып урамга чыкты. Беркемне дә күрмәгәч, кызын җитәкләп, ул күрсәткән якка атлады. "Әнә тегендә иде", диде бала. 2 хатын кыз кыюдан су ала. Атчы Хәбиб абый фермадан кайтып килә. Урамда башка кеше юк. Шул чак тыкрыктан бер ир-ат килеп чыкты, тик йөзе аерым ачык күренми. Аяк атлаулары Мидхәткә охшаган. Чыннан да, бу аның ире, 2 баласының атасы. Кайткан бит. Бу 50 адым араны бик узак барган кебек тоелды. Ир дә кызу аларга каршы килә. Сания иренең йөзен күрде. Әмма алсуланып торган түгәрәк битле Мидхәт түгел бу, ылгайып, сулып калган. Өстендә җылы киемнәр, менә алар кара каршы очрашты. Мидхәт сумкасын җиргә куйды да Сания белән кызын кочаклап алды. "Бәгырьләрем минем", дип, әле Санияне, әле кызын үпте. "Кайттыңмы? Бөтенләйгәме? Кунакка гынамы?" диде ире кочагындагы хатын, тизрәк күңеленә тынычлык табарга тырышып. "Бөтенләйгә, кояшым. Гаиләм белән яшәргә телим." Мидхәт Венераны күтәргән килеш җиргә төшермәде. Баулы урамында адашып йөргәнен әйтеп көлдереп алды. Санияне кызының ялгышмаганлыгы, әтисен ерактан танып алуы сокландырды. Өйләренә якынлаша башлагач, Венера әтисенең кулыннан төште дә йөгереп кирип китте. Капкадан башта Әсхәтне күтәргән бабайсы, аннары әбисе белән Венера чыкты. Мидхәт: "Әссәламу галейкум, әби бабай", дип 2 куллап күреште дә улын күкрәгенә кысты. Өйгә узгач, иң элек йортка дуга кылдылар. Хәлим белән хәл-әхвәлләр сорашкан арада Венера белән Әсхәт әтиләренең алдыннан төшмәде. Рәхимә белән Сания өстәлгә яңа мичтән чыккан камыр ризыклары куеп табын кырдылар. Кияүгә зур хөрмәт күрсәтеп, кыстый-кыстый ашаттылар. Хәлим җайлап кына, кунакка гына кайтканмы, әллә бөтенләйгәме дигән сорауын бирде. "Үзең дә яхшы беләсең, бабай, безнең шәһәрдә мамык җыюдан башка эш юк. Ә минем кулым техниканы белә. Автопаркта мастер булып эшләгәнне әйткәндер ич Сания. Хезмәт вазифам буенча командировкаларга йөрергә туры килде. Берәр елга гаиләдән аерылып тору әлбәттә гадәти хәл түгел. Эшемнән расчет алып, монда гаиләм белән яшәргә кайттым. Техниканы белгән ир кешегә эш табылыр дип ышанам", дип, Хәлимгә күзен тутырып карап куйды. "Әлбәттә, кияү, сельхозтехникага синең кебек техника осталары бик кирәк. Хуҗасы да мәгънәле кеше, яшьләргә эш бар", диде Хәлим. Менә кодагый гына бер үзе калган. Әнисе янына Исламгали абысының гаиләсе белән күченеп кайтканын әйткәч, барысы да куанды. Хәлим абзарга терлек карарга чыккан җирдән мунча миченә утын салып тергезеп җибәрде.
Узгенда яшәгәндә, күлдә юынган вакытларын исенә төшергәч, уй йомгагы тәгәрәп китте. Ул якларда диннәре ислам булса да, мөселманнар тарафыннан чисталыкка игътибар бирелми. Чисталык буенча бер генә милләттә татар халкына җитә алмый. Авылда һәр гаилә җәй көне иртән көтүне озатып җибәрүгә капка төбен себереп ала. Кыш көне карын кыри, ике якка пөхтә итеп өеп куя. Авылда ялкау кеше яши алмый, шәһәргә шундыйлар китеп бара дип уйлый иде Хәлим. Узган атнада Рәхимә Галимә апасы белән Казанга Коръән ашына барып кайткач, аның бу фикеренә төзәтмә кертте. Йокларга иртә яталар, бик иртә торалар. Сәгать 7-гә эшкә барып җитү өчен 5 тулганчы өйләреннән чыгып киттеләр дигәч, шәһәр кешесенә карата фикерен үзгәртте. Кайда гына яшәсә дә, һәркем үзенчә булдыра алганча дөнья көтә. Мидхәт кияү ничек булыр тагын? Коры утын да апрель аена кадәр җитте. Бер атнадан май айы башлана. Урманнан утын алып кайтырга ярдәмче бик кирәк иде. Кияүнең сөйләшүенә караганда бер дә ялкау кешегә охшамаган. Шул чак аяк атлаган тавышка башын бұрды. Менә син кайда икән? Мунча ягасыңмы? Бик әйбәт, кайнар парда тәндәге бар күзәнәк уяна, тән җиңеләеп кала, диде Мидхәт. Мунчасыз булмый кияү. Авылда 10 йортка бер мунча тотучылар да бик күп. Мин үзем салдым. Әтиләр заманыннан без бер кайчанда мунчасыз яшәмәдек. Үзгендә дә сарай пычмагында кичкенә генә ябык алачык әмәлләп куйган идем. Кояш нурында җылынган суны шул алачыкка алып кереп, мунча дип хис итеп юындык. Бар иде андый авыр заманнарда. Саулыкны шул еллар кимерде кияү, дип тирән итеп көрсенде. Дөрес әйтәсең әткәй, дип иңенә кулын салды. Хәлим дә аны үз итеп олы ышаныч белән иңеннән кагып куйды. Бу якынлыкны әткәй белән кияү бер-берсенә таяныч булырга сүз бирүләре дип кабул иттеләр. Мидхәт сельхозтехника оешмасына механик булып эшкә урнашты. Сания мәктәптә укучылары белән мәш килде. Венера белән Әсхәт әби бабайсы тәрбиясендә көн үсәсен төн үсте. Тормыш үз җаена тәртип белән дәвам итте. Авыл тормышына Мидхәт тиз ияләште. Хәлим белән бергә урманнан агач кисеп, кышлык утын әзерләделәр. Ирләр кеше сырый торган авыр хезмәтләр кияү кулына күчте. 2 ел эчендә Мидхәтнең техника буенча үзен оста белгеч икәнен коллективта тиз күрделәр. СХТ җитәкчесе Шәүкәт Биктимиров аны кабинетына чакыртып, гаилә хәле турында сорашты. Игътибар белән тыңлаганнан соң: "Тәк, алай икән, энекәш. Хәлим абыйның йорты тузган, анда 6 кешегә кысандыр", дип эшчеләргә салына торган йортны иң беренче Мидхәт гаиләсенә бирәчәкләрен әйткәч, куанычыннан сикереп торганын сизми калды. Кулын күкрәгенә куеп, җитәкчесенә олы рәхмәтен җиткерде. Хуҗа үз сүзендә торды. 1967 елда салынган 3 йортның берсе Мидхәт Мусаев гаиләсенә бирелде. Йортның эчке эшләрен үз көчләре белән башкарып чыктылар. Җылылык системаларында Мидхәт үзе урнаштырды. Утын ягып җибәрүгә өйгә җылы төште. Яшь гаиләгә тагын ни кирәк соң? Үз йортлары булуы куанычыннан Сониянең шатлыгы эченә сыймады. Өстәл урындыкларны, агач караватларны да ире үзе ясады. Беренчеләрдән булып Комсомол урамына яңа йортка күченделәр. Алтынчы бүлек. Тормыш дәвам итте. Кышлардан соң язлар килде. Балалары үсеп буйга җитте. Башта Казан химия технология институтына Венера укырга керде. 2 елдан соң Әсхәт Ленинград, хәзерге Санкт-Петербург шәһәрендәге хәрби училищега укырга китте. Баулы Казан, Ленинград шәһәрләре арасында балалары белән ата-ана мәхәббәтен тоташтырган хатлар йөрде. Венерага институтта яхшы укыган өчен Бутлеров стипендиясе билгеләнү кебек матур уңышлары белән сөендереп тордылар. Каникулларга кайткан вакытларында "Сезнең югары белем алган дипломыгызны күрсәм иде", дип теләде Хәлим бабайлары. Венера институтны кызыл дипломга тәмамлады. Оныгының юллама белән Әрмәнстан республикасына каучук җитештерелә торган заводка эшкә билгеләнүен белгәч, Казан тирәсендә генә калдырмаганнар, бигрәк еракка китәсең икән, диде моңсуланып.
Гомер иткән иренең күңел хәләтен аңласа да, Рәхимә башкача җавап бирде. Кыз бала очар кош, әти-әни янында кала алмый, үз тормышын корыр, юньле бәндәләргә насыйп булсын дип телик, диде. Хәрби училищены тәмамлагач, хезмәт итәргә Омск хәрби частина китәр алдыннан Әсхәт Баулыга кунакка кайтты. Каршында бу җиткән егет басып торса да, ана өчен ул барыбер бала. Өйләрендә ни бары 3 кич йоклады. Армия тәртибе буенча иртән 6-да сикереп тора, тиз-тиз киенә. Әнисе улының шалбарының эчке ягына акчасын һәм документларын салыр өчен кесәләр текте. Ленинградка укырга китәр алдыннан да кесәләр теккәнен исенә төшерде. Күзе дымланса да түзде, яшен чыгармады. Киресенчә, улы өчен изге дугалар укыды, юньсез бәндәләрдән саклауын сорап ялварды. Ике балаларының да еракка китүен Сания белән Мидхәт авыр кичерде. Тик бер-берсенә сиздермәскә тырыштылар. Көн сайын сүзләре гел Венера белән Әсхәткә барып тоташты. Тормышлары яңадан балаларыннан хат көтеп, шуңа куанып дәвам итте. Мидхәт кыш тоткандай кайтып керде. «Кызыбыздан, әнисе», дип хатны сузды. Венераның сөйгән егете Ринатка кияүгә чыгарга рөхсәт сораган хатны Сания иренә кычкырып укыды. Кыз балага каршы килергә ярамаганын икесе дә яхшы аңлый. Булачак кияүләре Ринатның Лениногорск шәһәреннән икәнен, авылга кайтып, никах мәҗлесе үткәрәчәкләрен дә белгәч, ата белән ана күңеле шатлык хисе белән тулды. Сания көне буе күңеленнән кызына язылачак хатның сүзләрен уйлады. Әле бит кайчан гына үзе дә әти-әнисеннән Исламбайга кияүгә чыгарга рөхсәт сорап язган иде. Кичә генә кебек тоелса да, 25 елга якын вакыт узган. Күңеленең бер чите яшьлек капкасын ачты. Сания ирексездән күзен йомды. Кылагында Исламбайның моңлы җыры чыңлады. Җиләк-җимеш бакчаларында уйнап көлеп йөргән мизгелләрен күз алдыннан уздырды. Синнән башка ничек яшәрмен гүзәлем дигән сүзен ишеткәндәй булды. Кызының сөйгән егетенә кияүгә чыгуына каршы килеп буламысың? Кызым, кадерлебез безнең, дип башлады ул хатын. Хатын кыз өчен иң олы бәхет яраткан кешең белән гомер итү. Кияү белән бер-берегезне табышкансыз. Икегез дә югары белемле белгечләр. Сездән бик бәхетле гаилә туачак. Венера белән Ринат 1 елдан соң Баулыга кунакка кайтты. Кызларының бәби табарга вакыты җитеп килә. Яшьләрнең нияте баланы Баулыда тудыру икәнлеген белгәч, Сания кызын кочаклап алды, кырсагын сыпырып, игелекле бала тудырырга насыйп ит, Раббым, Аллам, диде. Венера декабрь айында ир бала тапты. Өйгә мулла чакырып балага Айрат дип исем куштылар. Венера белән Ринат Баулы белән Лениногорскида 1 ай кунак булды. Туган тумачаның һәрберсе милли гырыф-гадәтләребез буенча бәби ашы китерде. Айратның тууы туганнар өчен бәйрәмгә әйләнде. Кияүнең отпускысы тәмамлангач, өчесе бергә Ереванга китте. Ике арадагы күңел җылысын яңадан хатлар тоташтырды. Мидхәт эчендәге сагыну хисен эш белән басты. Саниянеке мәктәптә балалар арасында онытылып торды. Ул үз-үзен балаларым белән тәртип дип тынычландырырга күнектерде. Эштән кайтышлый көн сайын почтага керә, улы белән кызыннан хат килгән көнне өйләренә очып кайта. Бүген почтага керерлек тә хәле калмады. Хат ташучы аны урамда көтеп алып газеталар биргәндә, Саниянең йөзенә карагач, "Авырмыйсызмы сез?" дип сорады. Бүген мәктәптә авыр көн булды. Арытып җибәрде, шул гына дип җавап кайтарды. Сания авыр уйларына чорналып, кайту юлын дәвам итте. Ул гадәттәгечә кызу адымнар белән атларга тырышты. Тик аяклары тыңламады. Күңел халәтен үзгәртергә дә көче җитмәде. Юл буе үзенең гаибен аңларга тырышып, бүгенге көнгә анализ ясады. Әйе, директор ай буе мәктәпкә тикшерү килә дип кабатлады. Сания укучыларның аяк киемнәрен куяр өчен шкаф ясатып бирүен сорады. Тик аның сүзен ишетүче булмады. Ә бүген инспектор класска килеп керүгә, ни өчен аяк киемнәренең махсус урыны юк дип сорады. Сания директорга карады, тик ул аның ачулы карашы белән очрашты. Тик кенә тор, тыныңны чыгарма дигән җавап укыды. Инспекторларны узаткач, директор педсовет җыйды. Совет утырышын нишләптер Саниядән башлады.
Сезнең класста күсе яки тышкан юктыр ич. Кайбер укучыларның парталары кырылган, диде кырыс кына. Инспекторлар математикадан ачык дәрестән соң, укучыларыгыз белемле диделәр, дәрескә яхшы бәя куйдылар. Ни өчен директор тикшерүчеләрнең шул сүзләреннән башламый? Үзенә карата мондый һөҗүм көтмәгән Сания югалып калды. Кинәт хәле китте. Суларга һава җитми башлагач, педсоветтан чыгып китте. Өйләренә кайтып кергәчтә сулышы кысылды. Тәрәзә форточкасын ачты. Өстендәге кофтасын салды. Тәнен күкрәкчәсе кыскандай тоелды. Эләктермәсен ычкындырып җибәрүгә сул күкрәге таш кебек катып калды. Сания әле бер күкрәген, әле икенчесен тотып карады. Я Раббым, дип кая барырга белмичә тизрәк әнисе янына йөгерде. Рәхимә кызының күкрәгенә кулын тидереп карауга хастаханәгә барырга кушты. Саниянең анализларын карагач, рак авыруы диагнозы куелды. Казанга барырга ерак булганлыктан, ире аны күрше Башкортстан Республикасы хастаханәсенә алып барып урнаштырды. 47 яше тулган көнне Саниягә авыр операция ясалды. Сул күкрәген алдылар. Чит республикада дәваланган өчен дип, табибә аннан Чехиядә җитештерелгән кышкы аяк киеме сорады. Берсе үзенә, икенчесе өлкән медсестрага диде. Сания ризалашты. Үзенең хәлен аңлатып, Наҗия апасына хат язды һәм табибә сораган размердагы аяк киемен посылка белән җибәрүен үтенде. Палатада 12 хатын ята. Берсенең дә хәле әйбәт түгел. Бишесен химия белән дәвалый башладылар. Саниягә дә табиб химия курсы билгеләде. Тик палатадашларының химия ала башлагач, чәчләре кыелып, пеләшләнеп калганнарын күргәч куркып калды. Башкача дәвалап булмыймы дип сорады табибәдән. Күкрәгең үлекләмәсен өчен көнгә берничә тапкыр 8 килограмм авырлыктагы тоз куя алабыз. Түзәрсеңме? Түзәм, доктор. Башта тоз кулланып карыйк. Сул кулыңны да гел хәрәкәтләндер, дип Санияны стенага беркетелгән ыргак янына алып килде. Кулыннан тотып ыргакка тидерде. Көн сайын ипләп кенә күтәрергә кушты. Сания өчен бу гимнастика яшәү өчен көрәшкә әйләнде. Үзенә максат куйды. 30 ыргакның һәр көнне берсенә күтәрергә. Ул үзенә үзе көн сайын команда бирде һәм минем яшисем килә дип Аллаһка ялварды. Табибә үзе дә Саниядәге ихтыяр көченә сыклануын яшермәде. Палатадагы хатыннарның операция урыннары үлекли башлагач, Сания дә сезнең яшьтә нигә аннан үрнәк алмыйсыз, үзегезне кайгыртмыйсыз дип исәтү ясый. Хастаханәдә вакыт бик әкрен уза. Бигрәк тә төннәр озын. Сания мондагы һәр көнен тау этеп бару белән чагыштыра. Палатадагы хатын-кызларның милләтләре төрле булса да, аларны уртак ширләре берләштерә. Операциядән соң һәр берсе башта үз эшенә бикләнеп калгандай була. Үзләренең исән-сау икәнлекләренә ышангач, күңелләре уянып ачылып китәләр. Хастаханә режимы буенча йокларга тырышалар. Төнлә белән эт улаган тавыш сискәндереп уята. Йылыймы бу эт? Әллә усалланып улыймы дип әйтеп куйды Сания үз алдына. Аның янәшәсендәге караватта ятучы Гөлйөзем йөрәккә шым кертә торган итеп улый. Булай да күңел төшенкелегеннән чыга алмыйм. Яман ширдән исән калучылар сирәк бит. Без җиңә алырбыз микән? Ничек уйлыйсың, Сания? Син укыган кеше. Сания аның соравына җавап бирергә ашыкмады. Урыныннан торды да тәрәзәне ачып эткә ипи кисәге ыргытты. Шуны гына көткән диярсең, эт улавыннан туктады. Аяк кулың йөрсә яшәргә була. Менә бит этнең дә күңеле булды. Бәлки бүтән өрмәс, йоклап булыр. Сания күңеленнән Гөлйөземне тынычландыра торган сүзләр эзләде. Ирең бармы синең дип сорады. Бар иде кайчандыр, аерылыштык диде дә авыр сулады. Авыр итеп әйттең, үлдем әллә? Саниянең соравыннан соң хатын тынып калды. Тәрәзә аша сузылган ай юлы яктысында аның уйчанланып калган йөзе ап-ачык күренде. Гөлйөзем бераздан ипләп кенә иреннән аерылып, зур ялгышлык эшләү турында сөйләде. Хәзер терсәк якын, тик тешләп булмый. Бу ширемне стресста яшәү кузгатты дип уйлыйм. Нервыдан чыга диләр бит. Үзең ясаган ялгышны аңлагач та әйбәт. Шәһәр хатыннары гына иреннән аерыла дип уйлыйм, диде өлкән яшьтәге алтын бикә. Нишләп алай дип уйлыйсың дип сорады Гөлйөзем. Авыл җирендә гаилә таркату юк бит. Кемнең ире эшми ди, барыбызныкы да эште.
Исереп кайтып кергәч, өстен шишендереп, тамагына ашатып, урынга алып барып салдым. Балаларга шыпырт кына йөрегез, әтиегезне уята күрмәгез, иртәгә эшкә барасы бар аның дидем. Үз вакыты җиткәч, Насыйбуллам айныды. Аракыны эчәсе дип тә белмәде, рәхмәт яугырым. Тик пенсиягә генә чыгып җитә алмады. Йөрәк авыруыннан үлде. Исерекме, аекмы, ирле тормыш инде ул кызлар. Хәзер өйдә бер үзем яшим, 5 баламның да үз гаиләләре бар. Кул белән уйнамагандыр синең Насыйбуллаң, диде Гөлйөзем. Бердә булмый калмагандыр безнең дә. Ир кеше хатынының шәрелдек авызын ябар өчен сугып җибәрә. Үзенең көчсезлеген сизгәч. Тормыш иткәндә төрле чак була, әмма ирдән аерылып, гаиләңне таркатып, әтиянеңә, балаларыңа күпме борчу китергәнеңне акыл белән уйлап карасаң, кемгә җиңел шуннан? Менә бит Гөлйөзем, үзең дә хәзер үкенәсең. Үкенәм шул, үкенәм. Улыма 8 яшь кенә иде, иремнән аерылганда. Бер баланы үзем дә үстерермен, эчкән ир белән изаланып яшәгәнче дип уйланды ул чакта. Палатадашлары һәрберсе үз язмышын күз алдыннан уздырып, аларның сөйләшкәнен тыңлап ятты. Бу темага нокта куярга теләп, яман ширнең күзәнәкләре башка әгъзаларга таралмасын өчен нинди чаралар күрергә кирәк икән, Кәримә Саттаровнадан шул хакта сорыйк, диде Сания. Алтынбикә апага 65, калган 11-без әле 50 яшькә дә җитмәдек. Аныкларыбызны алдыбызга утыртып сөяр вакытта якты дөнья белән хушлашасы килми. Мин дә гел шул хакта уйлыйм. Адресларыбызны алышыйк, бер-беребез белән хат язышып, белгәннәребез белән уртаклашып яшәрбез, диде Гөлйөзем. Икенче көнне табибә палатага кергәч, Сания аннан өйгә кайткач, ничек дәваланырга, нәрсә белән тукланырга икәнен сорады. Кәримә Саттаровна алардан шушы сорауны гына көткән кебек ипләп кенә аңлата башлады. Барлык киңәшләрне дә бүген әйтсәм, хәтерегезгә сеңдереп кала алмассыз. Кешенең гомер озынлыгы, тән сәламәтлеге 7 ел белән исәпләнә. Һәр 7 ел саен кеше организмы я яшәрә, я картая. Фәнни телдә әйтсәм, һәр 7 ел саен космик энергия кабатланып тора. Өлкән яшьтәге кеше организмы космик үзгәрү буласын барометр кебек планетадан дулкыннар килә башлауга ук тоя. Аның шактый күп тәэсирләр, күп нурлар кичергән организмына бу кешеләр артык ток кебек тискәре йогынты ясый. Әгәр дә кешенең теге яки бу агъзасы авырта икән, аның кайсы планета тарафыннан идарә ителүен белеп, шушы 7 елы тулганчы ук үзеңне дәвалап куярга кирәк. Туган елы һәм көннәренә карап, кешеләрнең үз планетасы һәм үз көне була. Әгәр кешенең туган елы 0-гә бетсә, бәхетле көне җомга, ә планетасы Зөһрә йолдыз. Туган елының соңгы цифрлары 1-2 санына бетсә, аның бәхетле көне дүшәмбе, планетасы Кояш. 3 санына бетсә, бәхетле көне Чәршәмбе, планетасы Ай. 4-5-кә бетсә, бәхетле көне Пәнҗешәмбе, планетасы Мөштәри. 6-7 санына бетсә, бәхетле көне Сишәмбе, Якшәмбе, планетасы Кояш һәм Кызыл йолдыз. 8-9-га бетсә, бәхетле көне Шимбә, планетасы Зөхәл йолдыз. Йылларның һәм айларның гына түгел, атна көннәренең һәм һәр тәүлек сәгатенең дә идарә итүче планетасы бар. Чын төн уртасы 1 сәгать 30 минуттан сәгать 2-гә кадәр. Төн уртасы кебек үк, көн уртасы да шул ук вакытка туры килә. Төшке намаз вакыты да шуңа бәйле. Гомумән, намаз вакытлары бик төгәл биоастрологик нигездә билгеләнгән. Ни өчен дигәндә, бу планеталарның нуры җиргә һәм кешегә иң көчле тәэсир иткән вакыт. Әйткән сүз дә, кешедән чыккан энергия дә дулкын булганлыктан, нурлар бик тиз планета нурлары белән катнаша. Шимбә көнне бу нурлар бигрәк тә куе. Шушы күренмәгән нурлар ярдәмендә тизрәк аралашып була дип фараз ителә. Шул сәбәпле шимбә эш керү көне дип санала. Намаз уку сәгатьләре дә нурларның шушы куелыгы белән бәйле. Бу мәгълүматны Сәмәния Шәрипованың Кеше сәламәтлек ислам китабыннан тулыландырдым. Автор Гөлсинә Галимуллина. Кәримә Саттаровна палатага кергән саен үзенең киңәшләрен бирүне дәвам итте. Әгәр дә сез авыруны җиңәргә телисез икән, җиңәсез. Мин сезгә кешенең табигать белән тыгыз бәйләнгән булуы турында аңлаттым. Икенче серне дә шишәм, анысы гимнастика.
Әгәр дә сәламәт, озын гомер кичерәсегез килсә, иртә кич гәүдәгезне һәр вакыт хәрәкәтләндерергә күнегергә кирәк. Ягъни, иртән урыныннан торганчы, караватта яткан килеш аяк-кул бармакларын, тезләрне бөгеп турайтып, аякны өскә күтәреп селкетеп, башта 5-10 минут хәрәкәтләндереп алыгыз. Торгач, кулларны күтәреп төшереп, билләрне уңга-сулга иеп, гәүдәгезне хәрәкәткә китерсәгез, кан әйләнешен көйләп торырсыз. Бу иң мөһиме. Аурулар Кәримә Саттаровнаның кергәнен, бүген нәрсә сөйләр икән дип кызыксынып көтеп алдылар. Табибә бу юлы баш мие эшчәнлеген ничек хәрәкәтләндерү турында аңлатты. Баш мие сезнең белән түгел, үзегез баш мие белән идарә итегез, диде ул, кызларны гаҗәпкә калдырып. Безнең тормышта иң зур җиңү үз-үзеңне җиңү икәнен белегез. Көнгә 3 тапкыр уңайлы урынга утырасыз, үзегезне тыныч халәттә тотып, иң кирәкле әйберегез турында хыялланып, шуны күз алдына китереп, 1-дән 5-кә кадәр әкрен генә санагыз. Һәм үз-үзегезгә минем белән барысы да тәртип дип Аллаһка шөкер итегез. Йокларга яткач 100-дән кирегә санагыз. Хәтерегез яхшырачак. Китап уку, дугалар ятлау, намаз уку, булар барысы да кешенең баш мие эшчәнлеген дөрес сакларга ярдәм итә. Наполеон Хилл дигән авторның «Думай и богатей» дигән китабында кеше организмының серләре психоориентологиясе турында бик аңлаешлы итеп язылган. Сезгә дә шул китапны укырга киңәш итәм дип, табибә-онколог Кәримә Саттаровна һәр ауруның кулын тотып, тизрәк терелеп, үз гаиләләренә кайтуларын теләде. 7-нче бүлек. Хастаханәдә 2 айга якын дәвалану Санияне тормышка бөтенләй башка төрле күзлектән карарга өйрәтте. Әйтерсең лә аның эчке дөньясын алыштырып куйдылар. Кешенең иң кыйммәтле байлыгы, исәнлеге белән саулыгы икәнен аңлатты аңа хастаханә тормышы. Тынчу палатада 12 хатынның хылкына яраклашу гына түгел, бер-берсенең кан, тире, сасы газ исен иснәргә мәҗбүр булулары да аларга тормышның кыйммәтен бәяләргә, саф һава сулауның да бәхет икәнен аңларга өйрәтте. Санияне хастаханәдән Мидхәт алырга килде. Култыгыннан тотып урамга алып чыккач, язгы саф һаваны тирән итеп сулады. Күк йөзенә карап, зәңгәр су болытларының куышканын күзәтеп торды да: «Дөнья нинди матур, гомер ничек кадерле! Бу йорттан үз аягың белән атлап чыга алу да Аллаһның зур бүләге. Тормышның һәр минутының кадерен белеп яшәрбез, Алла буйырса», диде иренең күзенә карап. Шулай, әлбәттә яшибез әле, яшибез, дип эш урыныннан бирелгән җиңел машинаның арткы утыргычына җайлап утыртты. Шофёрга ипләп кенә кайтырга кушты. Саниягә Әсхәтнең хатын сузды. «Әйбәт хәбәрләр язган укы», диде. Ул Пенза хәрби частена күчерелүен һәм полковник дәрәҗәсе бирелгәнен язган. «Әйбәт хәбәр», дип Сания улының хатын күкрәгенә куеп торды. Сания өчен яңа тормыш башланды. Баш программасына Кәримә Саттаровнаның кат-кат әйткән сүзе 4 ай авыр күтәрергә, эшләргә ярамый дигән таләбе язылды. Иң авыры 2-нче группа инвалидлык таныклыгы бирелү булды. Үзен инвалид дип уйларга теләмәде. Өйгә кайткан көннән Кәримә Саттаровна өйрәткән күнегүләрнең барысында тырышып ясады. 4 ай эчендә сул кулы авырлыксыз күтәрелде, операция урыны да төзәлде. Күкрәкчә тегеп киде. Мидхәт көн сайын хатынын саф һавага алып чыкты. Күршеләре аша узганда бакча ягыннан: «Нәрсә дип көн сайын җәяүләп йөриләр соң булар? Әле рактан исән калган кеше юк», диде ире. Аның сүзенә хатыны каршы төште. «Алай дип әйтмә, Сания безнең кебек простой халык түгел, укыган кеше. Әллә нинди китаплар укый ул. Әйткән иде диярсең, Сания бездән дә калачак», дигән сүзе урамга кадәр ишетелде. «Игътибар итмә, безгә гомерне Садрый язмый, күктә билгеләнгән», диде Мидхәт. Күршеләренең сүзләре Санияның җанын уятып җибәрде. «Кара әле, мине үләр дип көтәләр икән. Көтмә, Садрый, үлмим әле мин, яшим, менә күрерсең», диде күңел авазы. Аны Садрый сүзе түгел, хатыны Халисәнең: «Сания безнең кебек простой халык түгел, әллә нинди китаплар укый ул.
Әйткән иде диярсең, Сания бездән дә калачак дигән сүзе рухландырып җибәрде. Табибә Кәримә Саттаровна әйткән Наполеон Хиллның «Думай и богатей» дигән китабын икенче көнне үк китапханәдән алып кайтты. Китапның битләрен актара башлады. Единственные реально существующие границы – те, которые человек устанавливает себе сам. Вы сами решаете, что посеять – ненависть или любовь. Мысль летит быстрее, чем почтовый голубь, и передает ваши намерения высшей силе. Закон Вселенной один для всех. Мысль – источник вещей и событий. То, о чем вы думаете, рано или поздно вернется к вам, хотите вы этого или нет. Тормышның тирән серләре яшерелгән китап юллары Санияны уйлары белән бергә бетереп, үз дулкыны эченә алып керде. Моңарчы аңа бөтенләй дә таныш булмаган дөнья гизде. Укыган сайын үзен яңа фикерләр иере уртасында басып торгандай хис итте. Каждый человек становится тем, кем он становится, только благодаря своим мыслям и желаниям. Сания күз алдына Кәримә Саттаровнаны китерде. Аның сүзләрен исенә төшерде. Ул да шушы фикерне аңлатты бит. Кешенең барлык дәвасы үзендә, һәр вакыт матур һәм дөрес уйлар гына уйларга кирәк. Баш миен чүп-чар белән тутырсаң, әлбәттә анда яхшы уйларга урын калмый. Танышларыгыз арасыннан да якты күңелле, башкаларга изгелек эшләргә курыкмый торган дуслар сайлагыз. Без үзебезнең изге гамәлләребез һәм кешеләрнең ихлас рәхмәтләре исәбенә уңышларга ирешәбез. Сания китаптан үзенә үрнәк итеп алырдай җөмләләрне гомерлек юлдашы тормыш китабына күчереп яза барды. Венера уллары Айрат, Артур белән кайтып, бер атна әнисе янында торды. Кызы өйне ялт итеп җыештырды, юды, тәрәзәнең челтәр пәрдәләрен алыштырды. Бар дөньясы аклык, сафлыктан балкып калды. Кызы һәм оныклары белән аралашу Саниянең җанына шифалы дәва булды. Кызларын озатуга, әнисенең хәлен белергә Пензадан гаиләсе белән улы Әсхәт кайтып җитте. Улы аның күңелен күтәрер өчен ниләр генә эшләп карамый. Кичләрен кулына яшүсмер вакыттагы баянын алды. Инде буй җитсәм дә, мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын дигән җырны әнисенең җанына үтәрлек итеп җырлый. Озын буйлы, киң җилкәле полковник улы уйнаганда, кайсы ана күз яшын тыеп калыр икән. Венера апасы белән бергә Баулы музыка мәктәбендә баян классында укыган чакларын исенә төшергәч тә күңеле тулды. Кичә генә кебек. Килене Надя көн сайын төрле ризыклар әзерләде. Әсхәт ике улы белән бакчаны тәртипкә салды. Рәхимә әбисенә барып та каралты курасын рәтләргә ярдәм итте. Бер атна дәвамында әнисе белән әбисенең олы рәхмәтләрен җыйды. Әсхәтләрне озаткач, өйдә яман су булып калды. Алдыма утыртып оныкларымны да сөя алмыйча яшим дигән уй Саниянең күңел пәрдәсен тырнап узды. Тәрәзә пәрдәсенең бер читен күтәрде дә: «Раббым, син миңа балаларымны якын айт, оныкларымны сөясем, кочагыма кысып яратасым килә» диде. Күкләр аңа дәшмәде. Больничный вакыты тәмамлануга Сания мәктәпкә эшкә барды. Мәктәп директорының аның сәламәтлеген искә алып, башлангыч сыйныф укучыларын укытырга күчәргә тәкъдим итүен куанып кабул итте. Гөнаһсыз балалар арасында җанына тынычлык, яшәргә көч тапты. Рак авыруын җиңдем дип рухланып яшәгәндә, Сания алдына тормыш яңа сынаулар куйды. Иң элек яман чирдән әтисе үлде. Ярты елдан соң шушы авыру ире Мидхәтне дә алып китте. «Я Раббым, син нишлисең?» дип бәргәләнде йөрәге. «Миңа сиздердең, ни өчен атам белән иремә дә дәваланыр өчен мөмкинлек, вакыт бирмәдең?» дип җаны сорауларга күмелде. Сания ялгыз калды. Мәктәптән кайтышлый көн сайын әнисенең хәлен белде. Ял көнендә Халидә апаларына барды. Галимә апаны җирләгәннән соң ул да бер үзе яши. Ялгызлыктан һәм авыр уйларыннан качар өчен Сания бар көчен мәктәпкә укучыларына багышлады. Укучыларын төрле шәһәрләргә экскурсияләргә йөртте.
32 баланың сөенгәнен күрүдән, әти-әниләренең ихлас рәхмәтен ишетүдән күңел рәхәте алды. Тормышының бушап калган урынын тутырды. Язмышы белән килешкән ялгызлыкка да күнеккән иде. Әсхәтенең бер айга 4нче тапкыр элемтә бүлегенә телефоннан сөйләшер өчен чакыртуыннан эченә шым керде. Бер дә булай гел шалтыратып торганы юк иде дип Сания бу юлы сагаеп барды. Телефон операторы кулына телефон тоттырды. «Әнием, ничек хәлең?» диде улы тынык тавыш белән. «Балам, улым, үзегез саулармысыз?» «Кичер мине, әнием, сиңа әйтергә башта кыюлыгым җитмәде. Миндә рак авыруы таптылар. Шул шир белән көрәшәм. Минем исәнлегем өчен дуга кыл әле, әнием». Сания телдән язгандай булды. Бер сүз әйтә алмый башлады. Оператор хатын су эчерде. Шуннан соң бар көчен җыеп: «Улым, син минем бердән-берем. Ташлый күрмә мине дә, киленне дә, оныкларымны да». Бу ана өчен бик авыр сөйләшү булды. Оператор хатын аңа утыргычтан торырга ярдәм итте. Сания аякларын чак өстерәп урамга чыкты. Почта янында гына яшәүче Халидә апасына керде. Елый-елый сөйли башлагач, Халидә аның күз яшын сөртеп: «Сеңлем, алдан елап куярга ярамый. Әйдә чәй ичик әле», диде. Әсхәт исән бит, терелер, сауыгыр, тагын кунакка кайтыр. Ул бит юк бар кеше генә түгел, армия полковнигы. Аны яхшы врачлар дәвалый. Тынычлан, үзеңә дә артык борчылу ярамый синең. Аллаһ язмаган эш юк. Безнең гомер Аллаһ кулында. Тормышта сатылмый торган бердән-бер хәзинә гомер. Син борчыла дип аның гомере озынаймый да, кимеми дә. Аллаһка ихлас күңел белән сыйын, сеңлем. Халидә сеңлесен өйләренә озата килде. Санияны бер дә мондый ук төшенке хәлдә күргәне булмаганлыктан үзен генә калдырырга курыкты, куна калды. Кичке намаз вакыты кергәч, Сания апасы янәшәсенә басты. «Сеңлем, без Аллаһ каршында», диде Халидә. Саниягә намаз тәртибе бала чагыннан таныш хәләт. Тик ул аны даими рәвештә укыр өчен үзен үзе җиңә алмады. Ә бүген Аллаһ каршында үзен гаепле итеп тойды. Башын аска иеп, һәр дуганың мәгънәсен күңеле аша үткәреп, оеп укыды. Намаздан торгач, күңелендә яктылык, тәнендә җиңеллек тойды. «Улымның гомерен сакла, Раббым», дип, башын аска иеп, һәр дуганың мәгънәсен күңеле аша үткәреп, оеп укыды. Намаздан торгач, күңелендә яктылык, тәнендә җиңеллек тойды. «Улымның гомерен сакла, Раббым», дип ялварды. Кешенең гомере тугач ук билгеләнеп куела, сеңлем. Ишек шакыганга икесе дә сискәнеп куйды. Тәрәзә пәрдәсенең читен күтәреп карагач, «Әни килгән», дип Сания ишекне ачты. Рәхимә ишектән керә-керешли үк кызының йөзенә карады. Халидәне дә күреп, борчылуы йөзенә бәреп чыкты. Шулай да сүзен сораудан башламады, башта йортка дуга кылды. «Хәсрәтем ишемә сыймый. Сезгә дә хәбәр иттеләрме әллә?» Санияның йөзе мизгел эчендә бурлат кебек кызарып чыкты. «Кемне?» дип кенә әйтә алды. Башы әйләнеп китте, карават читенә барып утырды. «Тәнзиләм үлгән». Кызы Әлфия шалтыратып әйтте. «Почтадан кайтышым», диде әнисе. Өчесе дә тынып калды. Кулларын күтәреп Тәнзилә рухына дуга кылдылар. Балаларым арасында иң бәхетсезе Тәнзиләм булды. Раул кияү белән өйләнешкәч, җылы якта җиләк җимеш кенә ашап яшибез дип Ташкентка киттеләр. Ул елларда күп халык бәхет эзләп Урта Азиягә күченде. Раул кияү әйбәт кеше булды, начар яшәмәделәр. Кунакка кайтканда да бүләк күчтәнәчләрне чемоданнарын тутырып күп итеп алып кайттылар. Тормышлары әйбәт дип куана идек әтиең белән. Улы Газиз белән кызы Әлфия дә инсафлы балалар иде югыйсә, диде. Газизнең бәхетсез язмышка дучар булуын язган иде Тәнзилә. Армиядан кайтканда поезд вагонында юнсез компаниягә ләгеп карта уйный һәм отыла. Фатирын сораганнар юнсезләр дип язган хатын искә төшерделәр. Тәнзилә балакаемның бик авыр вакыты булды ул еллар. Фатирын биргән идем әллә дип сорады Халидә, үзенең бу хәлләрдән хәбәрдар булмавын сиздереп. Нишләп бирсен ди, үз ялгышыңны үзең төзәт, дигән Тәнзилә, тик ахыры начар булып тәмамланган. Газизне сарайда асылынган хәлдә табалар. Өчесе дә башларын түбән иде. Рәхимә кияүләре Раулның баулыга кайтканда Саратов аэропортында йөрәк өянәгеннән үлгәнен искә төшерде.
Ул чакта киявен баулы зиратына алып кайтып җирләгәч, күңеле белән кабере туган ягында калды дип тынычланган иде. Кызы Әлфия яһүд егетенә кияүгә чыкты. Тәнзилә хатында: "Яһүд кияүнең укуы төгәлләнде. Әлфия белән мине үз иленә алып китәм ди. Шит илдә ияләшә алырмынмы дип борчылам әни" дип язган иде. Израильгә күченгәч тә Тәнзилә туганнары белән элемтәсен өзмәде, гел хат язып торды. Оныгы Мишель белән төшкән фотоларында гел җибәреп торды. Рәхимә дә кызына җавап хатын көнендә яза иде. Шушы изге күңелле баласының гәүдәсе шит туфракта яһүдләрчә күмелгәнен уйлагач, җаны сызлады. Тик бу хакта кычкырып әйтмәде. Халидә тирән итеп сулап куйгач, "Безнең нәсел турында китап язсалар, ничә том булыр иде икән", диде уйга чумып. "Юк, сеңлем, без кичергән авыр һәм катлаулы тормыш юлын барлык нечкәлеге белән бер язучы да яза алмый. Кирәгеннән артык күпне күрдек. Җир шарын аркылыга буйга әйләндек", дип Рәхимә өстәл читенә күчеп утырды. Карашы белән бер ныктага төбәлгән килеш уйларын теле белән әйтә башлады. Галимә апа җәннәткә тыныч күңел белән күчте. 5 баласы да Урта Азиядан кайтып туган ягында хезмәт итте. Рәхимә фикере буенча иң дөрес яшәү туган җирендә гомер итү. Аның 3 кызы арасында иң бәхетлесе Наҗиясе булды. Кияү белән тигез гомер кичерәләр. Сәмәркандтан Уфага күченеп кайттылар. Кызлары Фәния белән Фәридә медицина институтын тәмамлады. Фәниясе Мәскәүдә, Фәридәсе Уфада гомер итә. Оныкчыгы Диләрә дә әнисе һөнәрен сайлады. Барысы да табибәләр. Мөкәррәмәнең ире дә бик әйбәт кеше, тик балалары булмады. Әтиләре безнең Мөкәррәмә математикага кияүгә чыкты дип әйтергә ярата иде. Алар да башта Октябрьский шәһәрендә яшәделәр, аннан Әлмәткә күченделәр. Рәхимәне тирәнгә киткән уйларыннан Саниянең савыт-саба шыңлаткан тавышы уятып җибәрде. "Тәмле итеп чәй ишигәнем, Халидә апам", дип өстәлгә бар булган тәм-томын тезде. Чәй өстәле янында сүз эше янә үткән тарихка килеп тоташты. Уйлыйм да исләрем китә", диде Рәхимә. "Әтием үз чоры өчен Башкортстанда күренекле кеше булган. Күннән аяк киеме тегә торган нинди зур фабрика тотты. Ишек алдында 2 йортыбыз бар иде. Бакча тулы умарта, абзар тулы терлек. Әтинең 2 хатынының бер-берсе белән кычкырып сөйләшкәннәрен дә ишетмәдем. Хәзерге акылым белән уйлыйм, аларның эшләре күп булган, ызгышырга вакытлары калмаган. Хезмәтчеләребез дә бар иде. Тик йорттагы, ишек алдындагы, абзардагы, бакчадагы эшләр барыбызга да җитте. Әти тарафыннан һәркемнең вазифасы яшенә карап бүленгән, билгеләнгән иде. Өй пычмагында тәңкәләр белән тулы 2 сандыкны хәтерлим. Әти шәһәргә ярминкәләргә барыр алдыннан киштән әзерләнә башлый. Без аның сандыкны ачканын кызыксынып карап торабыз. Төрле зурлыктагы бәрхет янчыклардагы тәңкә акчаларны үзенең кечкенә янчыгына тутырып эчке кесәсенә сала. Ярминкәдән кайткач табышын тагын салып куя. Әтинең эшләп тапкан шушы байлыгы дәүләткә калды. Миңа байлыктан өлеш чыкмады бит. Әтинең 2 хатыныннан 18 баласы бар иде. Халира Шириннән безнең әнидән туган абый Галимә апа белән мин исән калдык. Бер артлы баулыга кияүгә килгәч, башка шәтеп йортка кайтканыбыз да булмады. Безнең хәлне белергә абый үзе килеп йөрде. Абый да, апай да ахирәткә күчте. Нәселнең дугачысы итеп, Аллаһ мине саклый әле дигәч, Сания әнисенең иңенә кулын куйды. "Син безнең барыбызның да олы терәге", дип әнисеннән яшьле күз карашын яшерде. Ана йөрәген бала алдый алмый, кызының моңсу күзенә төбәлеп карап торды. "Кайсы балаң өчен борчыласың, кызым?" дип сорады. Әсхәт яман ширдән авырый дигәч, Рәхимәнең дә йөзе сагышланып калды. Пәһлеван кебек ирләрдән дә курыкмый икән авыру. Узгынчы гына булыр, Алла буйрса. 50 яшенә дә җитмәгән ир кеше бит ул, диде сүрән генә тавыш белән. Үз гомерендә бик күп авырлыклар кичергән карт ананың сүзе йөрәк түреннән сыкрап чыкты. Оныгына әллә явыз күзләр тигәнме? Радиация нурлары эләктергәнме әллә? Хатыны да акыллы, уллары буй җитеп килә. Рәхимә күңел күге аша оныгының авыруының сәбәпләрен эзләде. Дәвани өчен авыр эзләнү иде бу.
Онығының яман шир белән көрәшүе җанын меңгә телгәндәй тәэсир итте. Хәлсезләнгәнен сизеп урын җәяргә кушты. Саниягә дә үз уйлары белән генә калырга кирәк иде. Халидәнең дә тәне түшәк сырый башлады. Өчесе дә ястык җылысына сыенып яттылар. Сания күзен йомды. Күз алдына Әсхәте килеп басты. Бәлки улы шушы минутта операция өстәлендә ятадыр. Әнисенә әйтеп кенә бетермәгәндер дигән шомлы уй йокысын качырды. Үзенең пычак астына кереп яткан вакытын күз алдына китерде. Я Аллам, ничек түзелгән? Операциядән соң күкрәктән аккан иренне сулык-сулык итеп тыз суыра, икенче якка шланга белән шешә асылган. Караваттан торып үз хаҗәтен үти алмаган, кеше ярдәменә мохтаҗ булып яткан көннәрен күз алдыннан үткәргәч, йөрәге шәнчеп куйды. Улым, сиңа да әниең кичергән шушы газаплы юлны узарга туры килерме икән? Юк, юк, Әсхәт белән алай булмас. Тиз терелтә торган яхшы дарулар бирелер дә, рак күзәнәкләрен юкка чыгарырлар. Ана күңеле белән Аллаһтан шулай дип ялварды. Кәримә Саттаровна Саниягә: "Син бәхетле хатын-кыз, организмың нык, химия кулланмыйча да дәваландың. Кулың да күтәрелә, үзең кашык тотып ашый аласың, димәк яшисең. Операциядән соң гадәти тормышка күчеп яшәр өчен үзеңнән өстәмә көч куярга кирәк. Кем дә кем үз өстендә эшләми, әлбәттә ул авыру белән ныграк дуслаша. Син көчле рухлы, акыллы хатын" дип перевязкага кергән саен мактады. Палатадагы 12 хатынның да адресларын алган иде. Барысына да кыска гына булса да хатлар яза, киңәшләрен бирә. Чуаш хатыны Верадан бер җавап та килмәде. Кәримә Саттаровна аңа: "Үзеңне яратмыйсың. Кайткач, каз бәбкәсе сакларга гына ярарсың. Мин кушканнарны эшләмисең" дигән иде. Сания Кәримә Саттаровна әйткән киңәшләрнең барысын да үтәргә тырыша. Яман ширне җиңәр өчен башта үз-үзеңне ышандырырга кирәк. Гөлйөземне күз алдына китерде. Ул нишләптер палатада ятканда ук төшенкелеккә бирелде. Ихтыяр көчен эшкә җигә алмады. Сания киресенчә үзендә булган мөмкинлекләрне ачарга, булмаганын булдыру өчен үзеннән өстәмә көч куя. Аңа ширен җиңәр өчен Наполеон Хиллның китабын кат-кат уку да зур ярдәм итте. Көн саен укый, укыган саен үз-үзенә ышанычы арта бара. Иртәнге гимнастика, дөрес туклану, бакчада файдалы үләннәр үстерү аның яшәү рәвешенә әйләнде. Иммунитетны нык тоту өчен эхинация үләненең файдасын тапты. Салкын тиеп авырганы булмавының да файдасы шул үләннән күрә. Аның ырлыгын кызы Венера чит илдән алып кайтты. Яз башында өйдә үсентесен үстергәннән соң гына бакчага чыгарып утыртырга кирәклеген дә кызы аңлатты. Инзи суганы белән шамбала үсентесен Кавказдан алып кайтып үрчетте. Дөрес итеп куллана белсәң, бар ширдән дә дәвалый торган үләннәр икәненә ышандырды. Шушы үләннәр белән дәваланып яшим дип улыма әйтә алдым микән дип уйлады. Суган, бәрәңге, помидор тамак туклыгы өчен. Үсемлекләрне белеп куллансаң, саулыкны сакларга ярдәм итә. Улыгына исән сау була күрсен, үләннәрен төйнәп, Пенза шәһәренә барыр иде.